дорогие друзья, сегодня необычные. Ул концертларны рус телендә дә, татар телендә дә камил алып бара. Матур аһәңле тавышы, үтемле сөйләме, югары дәрәҗәдә алып баруы белән ул музыка сәнгатендә лаеклы урынын алып тора. Сәнгать ул хезмәт. Хезмәт булмаса, сәнгать юмыла, кала, күмелә. Ул гасырларга барып җитми. Безнең Гөлҗамаллар, безнең Аллукиләр. Клара Тажиева 1941 елның 25 июнендә Үзбәкстанда дөньяга килгән. Ул тугач бала карарга дип әбисен китерәләр. Әтисе сугышка китә, әнисе көне-төне эштә, 3 баланы ашатасы бар. 70 яшьлек әбисе карамагында үсә ул. Минем күз алдымда шул әби һәр вакытта тора. Менә аның соңгы фотографиясе монда йөзенең өстендә инде ул. Ул миңа биреп калдырган белем, ул миңа биреп калдырган дөньяга караш һаман күз алдымда. 80 ел узганда киткән балачак хатирәләре һаман да миңа ниндидер яңалык, ниндидер җылылык, ниндидер яктылык бирә. Авыр сугыш елларына туры килсә дә, бала чагын сагынып искә ала. Музыка сәнгатенә кирип китүе дә кичкенә вакыттагы хатирәләр белән бәйле ди Клара Тажиева. Пәнҗешәмбе көнне 1 сәгатьлек татар пластинкаларын радиодан җырлаталар иде. Инде аны тыңлаулар, әби инде мунчадан кайтып киләбез, бер тәрәзәдән моң авыла, туктале тыңлыйк әле. Утырып шунда мунчадан килә торган әбигә 70 яшь, мин балачага гына кымганнарын гына тартып йөри идем. Шуны 1 сәгать мунчадан соң тыңлап утыра идек урамда. Атна сайын 1957 елда татарларга якынрак булык дип, гаиләсе белән Казанга күченәләр. Биредә ул Казан музыка училищесын тәмамлый. Аннан консерваториянең композитор теория факультетында Юрий Виноградов сыйныфында белем ала. Укытучылары Нәҗип Җиһанов, Мансур Музафаровны аеруча сагынып искә ала. Аннан филармониядә бераз эшли дә, дәүләт радиосына китә. Ул 10 ел эшләгәнем, менә 10 минут шикелле узды да китте. Радиода эшләгән чорда әдәби-музыкаль тапшырулар, сәнгать әһелләре белән очрашулар, артистларның иҗат портретларына багышланган тапшырулар әзерли. Үзешчән сәнгатьтә катнашучыларның язмаларын әзерләү, республика буенча йөреп, аларны барлау, эзләп табып халыкка җиткерү эшендә дә катнаша. Радиода 20 меңләп кассеталар тыңлап, кайсысын чыгарырга икәнен дә хәл иткән. Үз вакытында СССР Фәннәр академиясының Тел, әдәбият һәм сәнгать институты каршында аспирантурада укый ул. Композитор Мансур Музафаров иҗаты буенча диссертация яклый. 3 китап бастырып чыгарган, музыка сәнгатенә багышланган бихисап мәкаләләре дөнья күрә. Укырга, концертка, радиодан тегендә, монда мин идәг эшләр белән шөгыльләнәм. Мин танцларга йөрмәдем, мин клубларга бармадым. Миңа кирәк, моны гына үзеннән үзе бара. Менә 20 ел укыганмын мин. Клара Тажиева Татар дәүләт филармониясында 16 ел эшли. Сәхнәдән татар музыка сәнгатенең тарихын, казанышларын, шәхесләрен пропагандалый. Көненә төрле урыннарда узган 7 чарада катнашканы да булган. Әдәби лекторий бүлегендә татар халык әкиятләре геройларын кертеп эшләнгән спектакль белән мәктәпләрдә, балалар бакчаларында да чыгыш ясыйлар. Бик күп мәктәпләрдә эшләдек инде без. Ул балаларны нинди аңа Ходай шундый танат биргәндер. Менә гөрләп утырган залны менә кулы белән шулай итеп алар иде, балалар шым булырлар иде. Бик күп темаларны эшләдек без. Өлкәннәр өчен, балалар өчен. Әлбәттә, минем өчен Клара апа үрнәк булды. Ул алып баручы профессиясендә миңа беренче остаз булып тора. Клара Тажиева артистларны бик хөрмәтли, аларның җаен таба торган була. Әмма җитәкчеләргә бер кайчанда ярарга тырышмый. Концертларның сыйфаты өчен кирәклесен таләп итә дә белә. Бу һәркемгә дә ошап бетми билгеле. Мин үз айрым хуҗалык идем. Мин беркем белән дә киңәшмәдем, беркем белән дә үз юлымны ярып бара идем. Киртәләр дә була иде, йөреп чыга идем. Минем белемем бар, ничек чагыштырасың тегесе белән, бусы белән, дөнья хәле белән чагыштырып сөйләсен. Клара Тажиева ире белән 40 яшендә генә табыша, 36 ел гомер итәләр. Иренең холкы җиңелләрдән булмый. Тырыштым мин, өйдә тәртип, чисто, накормлена, одета, баланы караган, садикка иткән, эшкә барып кайткан. Әле бер атнага гастрольгә китәм. Ой, гастрольләрне чыдый алмый иде ул. Улын биштәренә салып күпме юллар үткән ул. Гастрольләрдә бала белән авыр була. Шулай да төшенкелеккә бирелергә вакыт юк. Ул концерт өчен җаваплы. Тамашачының да төрлесе була. Алар белән уртак тел табу, чараны дөрес юнәлештә алып баруда. Аның өстендә. Бөтенесе булды. Ой, артист, я не должна не замечать, бер нәрсәгә игътибар итмичә.
рәхәтләнеп үз сукаңны сукалыйсың да сукалыйсың. Композиторлар татар музыкасының бүгенге хәле турында көне буе сөйли ала ул. Киләчәк буында классик әсәрләргә мәхәббәт тәрбияләргә кирәк дип борчыла. Бүгенге көндә яңгырамыйлар алар. Фахри Насретдинов яңгырамый, Жиганов музыкасы яңгырамый, аларны оныттылар начисто. Безнең сәнгатебез 50-нче елларга хәтле үсте дә, аннары туктады. Бүгенге театрда, опера театрында мин татар спектакльләрен бармак белән санап кына беләм. Читтән киләләр, читне җырлыйлар, читкә баралар, читтән акча эшләп кайталар. Бу сәнгатьне үстерми, бу кесәне генә калынайта. Менә шушы мәсьәлә мине бик борчый. Кояш чыкканчы 2 сәгать алдан ул инде аяк өстендә, тынгысыз җан. Лайыклы ялга чыкканнан соң да иҗат эшеннән туктамаган. Композиторлар һәм шагыйрьләрнең юбилейлары уңайыннан иҗади очрашулар үткәрә. Чараларда лекцияләр укый, матбугатта мәкаләләрен бастыра. Мәдрәсәләр бетерергә насыйп булмады. Хәзер минем алдымда үлгенче укыган Коръәнне аңлап, тәрҗемә ясап кешегә аңлатырлык эшләргә кирәк. Менә шуны эшләп бетермичә, Ходай Тәгалә мине алмый. Озын гомер сезгә, Клара ханым. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Казан.